Амура. Әү, Саҗидәкәй! Без нишлибез? Соң, биибез, Саҗидәкәй! Соң бүгенге тамашага синең белән минем биюнең нигә кирәге бар? Без бит алып баручылар гына. Шул-шул, Саҗидәкәй! Алай булгач, әйдә, башлыйбыз. Туктале! Нәрсәдән башлыйбыз? Иң элек тамашачыларны үзебез белән таныштырыйк. Яхшы. Күргәнегезчә, менә бу чибәр, акыллы, сөйкемле кыз минем сөйгән кызым Саҗидәкәй. Хат ташучы булып эшли. Ә бу Амур, Сабан туе батыры. Сезгә сер генә әйтәм, яратам мин аны. Рәхмәт, Тик рәхмәт. менә бер гадәтен дә яратып бетермим. Нинди гадәт? Япь-яшь башы белән яучы булып егетләр белән кызларны талаштырып йөри. Ярар инде, ярар. Әйдә башлыйк. Туктале, без бит әле тамашачыларга бүгенге тамашаның гади генә булмавын әйтмәдек бит әле. Ә нинди тамаша бүген? Хөрмәтле тамашачылар, бүген Диләфрүзнең туган көне. Аңа бүген. Аңа 55 яшь! Нигә Авыру. Соң сәхнәдән шулай хатын-кызның яшен кычкыру килешми бит инде. Тагын дөрес әйтмәдем инде. Әйдә яңадан башлыйк. Хөрмәтле тамашачылар, бүген гади генә тамаша түгел, ә Диләфрүзнең туган көне. Һәм ул үз туган көнендә үзенә кияү сайлаячак. 55 яшеңдә үзеңә кияү эзләп йөр инде. Ват Диләфрүз, ә? Амур! Без башлыйбызмы, юкмы? Бүтән дәшмим. Башлыйбыз. Әйдә. Төп-төгәл 55 ел элек бөек язучы Туфан ага Миңнуллин Хафизовлар гаиләсендә, Хафизов гаиләсендә кыз бала туарга тиеш дигән карарга килә. Һәм дөньяга Диләфрүз Хафизовна, дүрт кияү һәм без, Саҗидә белән Амур туганбыз. 55 ел эчендә Диләфрүзләр, әлбәттә, үзгәрми тормагандыр. Шулай. Без хатын-кызлар, гомумән, үзгәрергә яратабыз. Анысы да дөрес. Әйе. Ә бүгенге тамашаның үзенчәлеге шунда, һәрбер киявебез, киявебез дә Диләфрүзле булып кайтып китәчәк. Менә шулай. Әйе. Тагын нәрсә уйлап чыгардың инде? Саҗидәкәй, бер нәрсә дә уйлап чыгармадым. Туфан ага 55 ел, 55 ел элек ничек язган, шулай. Шулай итеп, башлыйбыз! Башлыйбыз! 1998! Галим абый! Мәхәллә дигәч тә күңелдә бер-бер артлы шундый сораулар туа. Алар нәрсә, нинди әсәрләр, ничек туалар һәм нәрсәгә хезмәт итәләр? Галим абый, кияүлеккә беренче кандидат. Укымышлы егет. Менә инде 15 ел читтән торып институтта укый. Тагын нинди егетлек эшләгәндер, анысын инде авыл халкы хәтерләми. Галим абый, Галим абый, ә? Татар халык мәкальләре элек-электән безнең тормышыбызны биләп алды. Алар кайдан барлыкка килгәннәр? Нәрсә өчен кирәк? Миңа калса, татар халык мәкальләре элек-электән безнең бабаларыбыз. Шәкүр! Кияүлеккә икенче кандидат. 2 килограммлы герне ике кулы белән ике тапкыр күтәрә ала ие. Мәктәптә тәрәзә ваткан өчен хулиган исеме алган. Хәзер шул исемне аклар өчен җай эзләп йөри. Мерси, мерси! Ишетмәдеңмени? Уа! Уа! Амур дус, сәлам! Амур, безнең авылның җегете, Сабан туенда батыр! Бар, йөрмә, бар, бар, бар. Җәмил. Асылланар булсам, сифат алыр булсам, син асылланар булсам, сифат алыр булсам, Солтанны каплаган Сәнле атлар булсам, Солтанны каплаган Сәнле атлар булсам. Җәмил, серле егет. Шушы яшенә җитеп бер кызга да яратам дип әйтмәгән. Шулай да без аны кияүлеккә өченче кандидат итеп сайладык. Җәмил, уян. Эй, эй, эй! Саҗидә. Җәмил. А, Җәмил! Җәмил! Менә иптәшләр, шулар. Күргәнегезчә, вакыйга авылда барачак һәм Диләфрүзнең бакчасы кырыенда әйләнәчәк. Ник дигәндә, бүгенге тамашаның сәбәпчесе Диләфрүз. Моннан 2 ай элек Сөембикә журналында Амур Диләфрүзнең рәсемен бастырып чыгара. Ул рәсемне күргән бөтен егетләр шундук Диләфрүзгә гашыйк булалар. Һәм авылда шундый хәбәр таралган. Дөресрәге, аны Амур таратты. Сабан туена 2 көн калгач, Диләфрүз кияүгә чыгарга җыена. Кияүне үзенә тиң, үзе сайлап алыр дигән идем. Амур тирә-яктагы бөтен егетләргә сөйләп чыккан. Юк, менә кызык булачак. Булачак. Чөнки Сабан туена 2 көн калды. Амур. Барысы да әзерме? Барысы әзер. Микрофоннар әзер. Кәҗәбез басып тора, кояш чыккан, бар да әзер. Алай булгач, Алай булгач, башлыйбыз! Җәмәгать, җәмәгать, Саҗидә бераз гына хата җибәрде. Ул безне бу тамашада катнашмый диде. Ләкин мин чуть-чуть кенә катнашам. Ник дигәндә, шәһәрдән Исмәгыйль дигән егет килә. Минем дус Ахир, кияүлеккә дүртенче кандидат. Ие, бәхетсез егет. Менә ничә кат өйләнергә җыенган, ләкин кызлары ямьсез булу аркасында өйләнмичә калган. Ну, шәп егет, аның машинасы да BMW. Ие. Аны авылга мин чакырдым, Диләфрүз белән таныштырам дидем. Менә килеп тә җитә бугай инде. Таныштыра торган кич, табыштыра торган кич, бер йөрәкне бер йөрәккә ябыштыра торган кич. Күрсәт. Һә, менә, менә аларның өе. Әллә Бакчасы да аларныкымы? Бакчасы да, мунчасы. Өй артында бакчасы, мунчасында. Юк. Өй артында мунчасы, бакчасында чәчәкләр. Йөгерә-йөгерә су ташый, нечкә билле марҗасы. Менә шулай. Кая, кил әле. Чибәр! Нәрсәсе чибәрсең, ә? Бакчасымы, мунчасымы, әллә нечкә билле марҗасымы? Ансы да монсы. Беләсезме, менә минем беренче кызның исеме Лилия иде. Икенчесе Айгөл, Наташканы хәтерлисеңдер инде. Исмәгыйль! Нәрсә? Без монда синең бозыклыкны тикшерергә килмәдек. Ә нинди бозыклык? Мин алар белән нишләгән? Танышкан да ташлашкан, бары тик шул гына. Анысында эшем юк. Мин сине чибәр Диләфрүз белән таныштырам. Кара аны, әгәр дә ташласак, Зриза бәхил түгел, ишеттеңме? Кара әле, фотографиядә чибәр дә бит, тормышта. Кара инде. Кап-кара чәч. Кап-кара каш. Кап-кара күз. Кап-кара йөз. Кап-кара күз. Йөзе дә карамыни? Ул фотода гына шулайдыр. Сер итеп әйтәм, әгәр дә Саҗидә булмаса, мин үзем аның белән Амур, дустым, күрсәт тизрәк чибәрне, Аны күрми йөрәк түзәлми. Хәзер мин инде үзем беләм, ашыктырма, Исмәгыйль. Вакыт җитми, кояш чыкмый, исми җил. О, күрми калсам, ябыгырмын, кибәрмен. Сөйгән егете юкмыни чибәрнең? Кайсы кызда булмый сөйгән егетләр, Тартып ала менә безнең кебекләр. Килә, чыга, кач, кач, кач. Чыксаң бакчага, алма агачларга, Сөйлә серемне, йөрәк серемне, Минем серемне сандугачларда. Тынып тыңлыйлар, алар аңлыйлар. Булмас, шушы! Үлсәм үләм, яки үземне китәм. Табып чыга, кач, кач. Миңа ямансу, уйлыйм уйланам, Сине юксынам, кайгым юксынам, Сине юксынам, ник сине сизмисең, ник сине сизмисең, ник сине сизмисең. Амур! Нишлисең әллә, җылыйсың инде? Җылама, җегет ич син! Ишеттеңме нәрсә ди? Яратам, юксынам ди. Ничек уйлыйсың, кемне яратам икән? Синедер ахи! Ярар инде, ярар, әйт, нишлим? Соң бар, сөйләш. Ничек бар, сөйләш? Мин аның белән сүзне ничек башлыйм? Соң башка кызлар белән ничек башлыйсың, шулай башла. Эй! Башка кызлар бит ул чепуха. Бу бит Диләфрүз! Беләсеңме, Тукай нәрсә дигән? Нәрсә дигән? БМВсы булган егеткә мәгълүмдер ки, курку белән өркү харам дигән. Тукай шулай дигәнме? Тукай инде, Тукай тагын кем әйтсен? Әйдә. Тукта инде. Соң берәр, берәр план корыйк. План, план кирәк. Так, хәзер. Шушында гына басып тор, ярыймы? Ярый. Хәзер киләм. План китте. Бабу! Хәерле көн, чибәр кыз. Булгайры авылы шушымы ул? Әллә адаштыгызмы? Ага, тавышыгыз юлымнан яздырды мине. Юлдан язган егетләргә безнең бакча янында урын юк. Эй, тукта, тукта! Кая киттең? Сабыр ит, әйдә бераз сөйләшик, аралашыйк, дуслашыйк дипме соң инде? Кирәгегез бер тиен, юлыгызда булыгыз. Әйтәм бит инде, барыр җирем сезнең авылга итте, башка барыр җирем юк. Мин хәзер Бурзайны алып чыгам, ул сезгә туры юлны күрсәтер. Ә Бурзаегыз Хуҗасына охшаган булса. Бик. Ой! Алайса сез бурзаегызны үлеп, үлеп ярата торгансыздыр ул, ә? Нык яратам. Менә мин әйтәм, мин дә шул бурзай булсам, оя тишегеннән тик сезгә генә карап яткан булыр идем. Менә бурзай булсагызмы, өреп кенә ятыр идегез. Эй! Ой! Яратмыйм менә шулай мине ялгызымны калдырып йөрүләр. Әйе. Алло. Диләфрүз, сез мине алай ялгызымны калдырып йөрмәгез. Ә сез минем номерны каян алдыгыз? Эзләгән кеше таба аны, Диләфрүз. Әле алай гына түгел. Мин бит махсус сезнең өчен җыр да иҗат иттем. Җырыгыз матур, Эй! тик тавышыгыз ямьсез. Эй, ярамаган безгә каткан сезгә, әйрән каткан шулпада. Сезнең егетегез дә әллә ни атказанган артист түгелдер әле. Әйрән каткан да түгел. Ничек? Егетегез бармыни? Ә сез әллә прокурормы? Әгәр дә мин прокурор булсам, юк гаебегезне бар итеп бүлмәгә чакыртып допрос алган булыр идем. Оп, әйдәгез бүген минем белән, ә? Шәһәргәме? Дискотекага. Юк ла инде. Мин бит төнне бүген сезнең алга үткәрәм. Җәй көне авыл клубына, дискотекага сезнең кебек шәһәр егетләре генә йөридер. Ә сез кая йөрисез? Сез күрмәгән җирдә. Әгәр, әгәр дә эзләп тапсам ни булыр? Эзләп тапсагызмы? Менә эзләп тапсагыз, ике яңагыгыз тук булыр. Ах, усал кыз, ә? Карагыз әле, Диләфрүз, сез алай дигән менә. Диләфрүз, чыгыгыз әле бирегә. Ә, Диләфрүз! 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 Сез чыгасызмы, юкмы? Так, Амур! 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 Кереп китте нәрсә? Миңа нишләргә? Дустым, Ә? план төзергә кирәк. План? Әйе, тиздән Саҗидә кайта. Ул Диләфрүзнең дусты белән җаен табар. Ага, тәвәккәлләдек, шулай эшләдек. Так, шулай. Әйдә. Ачкычыңны бир, машина. Әйдә, әйдә, әйдә. Права булмаса да. Я домофон открою. Син алсу таңнар булсаң, сине сыйфат аллар булсаң. Хәерле кич, Диләфрүз. Матур җыр. Миңа да ошый. Ә мин менә эштән кайтып килә идем әле. Безнең йорт ашамы? Карале, Җәмил, ә сиңа умартачы булу ошыймы ул? Ошамаган эшне ничек эшлисең инде? Умарта кортлар алар бит кеше кебек акыллы, сөйләшергә телләре генә юк. Әйе. Сөйләшә белмәсәләр дә, берсе-берсен аңлый. Җәмил! Кара, Җәмил, бу нинди китап? Китапханәдән алган идем, тапшырасым бар. Кызыкмы соң? Бик кызык. Кара, Җәмил! Син быел Сабан туена барасыңмы? Сабан туйда ничек каласың инде? Шулай шул. Ә, карале, Җәмил! Карале, нишләп син һәр елны Сабан туена ат җигеп барасың? Нигә машинага утырмыйсың? Атта бару күңеллерәк. Соң, Җәмил, минем дә бит, минем дә бит атка утырып барасым килә. Мине дә аласыңмы үзең белән? Соң, миннән башка да алып баручылар бардыр әле. Кемнәр? Соң, егетләрең буа буарлыктыр. Әллә санадыңмы? Бик кирәге бар. Карале, Җәмил. Сиңа бер сорау бирсәм ярыймы? Биреп кара. Менә безнең авыл кызлары әйтә, синең берәүгә дә Беркайчан да яратам дип әйткәнең юк икән. Менә шул дөресме дим? Ә менә синең әйткәнең бармы соң? Юк. Ләкин мин әйтергә җыенам. Ә кемгә? Миңа яратам дип әйтүче егеткә. Яратам дип әйтүчеләр бик күп булыр. Тик менә чын йөрәктән әйтүчесе берәү генә булыр. Менә бу китапта язылган. Эчемдәге серемне сөйләргә куркам диелгән. Ничә еллар буе саклаган серемнән аерылсам, бушап калырмын, дөньяның кызыгы бетәр кебек диелгән. Менә сереңне сөйләрсең берәүгә, ә ул синең сереңнән көләр. Менә кызык син. Менә син сөйләп кара. Мин яраткан кызның минем сүземнән көләчәген мин беләм. Ә яратмаган кызга ни өчен мәхәббәт турында аңлашырга? Менә кызык, әгәр дә син үзеңнең сөйгән ярыңа яратуың турында берни дә әйтмисең икән, ул синең аны яратканын каян белергә тиеш ди инде, ә? Соң бәтәч белергә тиеш. Белергә тиеш! Беленәсе син, белдеңме? Булса соң! Мә! Син иләс иләс! Галим абый килә. Исәнмесез, Диләфрүз Хафизовна! Исәнмесез, Галим абый. Утыргычыгызга утырып торырга рөхсәт итәсезме? Азат хатын журналында, гафу итегез, хәзер инде Сөембикә журналында сезнең портретыгыз басылган көннән алып, мин инде, Диләфрүз Хафизовна, 14 тапкыр килгәнмен сезнең янга. Менә шуның икесендә сезне күрү бәхетенә ирешкәнмен. Ә менә уникесе бушка киткән. Ул вакыт, әлбәттә, минем өчен кызганыч. Әмма менә сезнең өчен бер вакытымны да кызганмыйм. Һәм, ниһаять, менә бүген, менә сезнең белән. Диләфрүз Хафизовна! Диләфрүз Хафизовна! Мурзайчик! Мурзайчик! Диләфрүз Хафизовна! Диләфрүз Хафизовна, менә сезнең белән бүген бик мөһим мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Шул тиклем мөһим мәсьәләмени, Галим абый? Диләфрүз Хафизовна. Диләфрүз Хафизовна, менә сезнең мәхәббәткә карашыгыз ничегрәк? Соң, Галим абый, без бит инде сезнең белән бу турыда ике мәртәбә сөйләштек. Менә монысы өченчесе һәм соңгысы. Сабан туена бары тик ике көн вакыт калды. Диләфрүз Хафизовна, менә мин белүемчә, сез әле үзегезнең шушы кыска гына гомерегездә беркемгә дә яратам дип әйткәнегез юк. Шулай бит? Шулайдыр инде. Һәм күздә тоткан егетегез дә юк. Дөресме? Дөрестер инде. Димәк, сез табигать законына каршы киләсез. Менә ир җенесе һәм хатын җенесе. Алар беренче тапкыр очрашканнан алып җир йөзендә мәхәббәт яши. Һава, Адәм. Һава һәм Адәм. Нәрсә турында сөйли идем әле? Әйе, ир җенесе һәм хатын җенесе очрашканнан алып, җир йөзендә мәхәббәт яши. Без моның мисалларын төрле легендалардан, риваятьләрдән, әкиятләрдән ишетеп беләбез һәм татар халык мәкальләрен ярдәмгә чакырабыз. Гыйшыксыз, кыйшыксыз кеше булмый. Мәхәббәт, мәхәббәт белән яши. Гыйшык хәлләр яман, йөрәгенә ут алган һәм татар халык җырларын ярдәмгә чакырабыз. Җаный яткан караватны аңа буятыр идем, Кочаклап йоклатып, үбеп уятыр идем. Сөям сине, сөям сине, сөям сине, чәчәгем, Сөймә мине, сөй башканы дигәнче сөячәгем. Ой, Галим абый, җырның бит әле мондыйлары да бар. Сөям сине, сөям сине, сөям сине үлгәнче, Бөдрә чәчләрең коелып, пеләшең күренгәнче. Бардыр инде, Диләфрүз Хафизовна, андыйлары да бардыр. Ой, алары бит инде аның шаян җырлар рәтенә керә. Карагыз әле, Галим абый, менә сез мәхәббәт турында шундый күп беләсез, ә үзегез һаман да өйләнмәгән. Ә менә бу, Диләфрүз Хафизовна, икенче һәм бик четерекле мәсьәлә. Менә халык нәрсә ди бит, менә җиде кат үлчә, бер кат кис ди. Менә шул, Диләфрүз Хафизовна, мин өйләнергә тиешле кеше интеллектуаль яктан миңа тиң булырга тиеш. Бик беләсегез килсә, яши башлагач, мәхәббәт икенче планга китә бит ул. Менә бары тик Акыл торып кала. Карагыз әле, Галим абый, менә сез, сез мине үзегезгә тиң дип саныйсыз. Диләфрүз Хафизовна, ярдәм итегез әле. Диләфрүз Хафизовна, менә беләсезме? Туры бирелгән сорауга туры җавап. Әйе, сез дә бит минем кебек үк читтән торып белемегезне күтәрәсез. Шуннан? Диләфрүз Хафизовна, Диләфрүз Хафизовна, зинһар өчен, бирегә, бирегә рәхим итегез әле. Зинһар өчен. Утырыгыз. Күзләрегезне йомыгыз, ышаныгыз миңа, ышаныгыз. Бары тик бер минутка күзләрегезне йомыгыз, менә шулай. Мин хәзер. Диләфрүз Хафизовна, күзләрегезне ачыгыз. Югары белемле гаилә кору планы. Менә шул, Диләфрүз Хафизовна, минем сезнең белән югары белемле гаилә корырга хакым бар. Юк, Галим абый. Беренчедән, сез миннән өлкәнрәк. Диләфрүз Хафизовна, бик беләсегез килсә, гаилә тормышында еллар роль уйнамый. Ә менә икенчедән, сез Флора белән бөтенләй дә кызыксынмыйсыз. Анысы дөрес. Юк, карагыз инде сез, менә нәрсә инде менә бу. Аны ичмасам үстерсәгез, шунда кура җиләге үстерегез. Аннан Диләфрүз Хафизовна, һәр кешенең бит үз шөгыле. Менә мин, мәсәлән, бик күп укырга яратам. Инде 20 ел читтән торып белемемне күтәрәм. Диләфрүз Хафизовна, дөресен генә әйткәндә, хоббиның мәхәббәткә бер кагылышы да юк. Бар, Галим абый, менә минем сезгә кияүгә чыгырга теләгем юк! Димәк, бүгенге сөйләшү дә нәтиҗәсез тәмамланды. Ярар, ярар, зыян юк. Диләфрүз Хафизовна, иртәме-соңмы, безнең сукмаклар бер юлга барып тоташачак. Иртәме-соңмы, сез моны аңлаячаксыз. Адәм баласы мәхәббәттән башка яши алмый. Миллион еллар буена формалашкан татар халык мәкальләре. Ташның да бар йөрәге, Диләфрүз Хафизовна. Иртәме, соңмы, сез моны аңлаячаксыз. Һәм без һичшиксез бергә булачакбыз. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Нишләп йөрисең монда? Ә? Гафу итегез, ә менә бу мәсьәләнең сезгә бер катнашы да юк. Вә дөнья! Нишләп булмасын ди? Сине кызганам, кызлар артыннан күп йөрсәң, дөньяда күчми калырсың, эй. Зинһар өчен, Хулиганнар мавыгу. Мин сездән бик күпкә өлкәнрәк һәм белемлерәк. Сыерлар су эчкәндә, бозаулар боз ялый. Менә бозаулар кызлар янына килгәндә, сыерлар абзарларына кайтып китә, бар. Китәм һәм кисәтәм. Бу сүзләрегез өчен сезгә суд алдында җавап бирергә туры киләчәк. Ыржаймагыз! Бар инде, бар, бар. Зинһар, ыржаймагыз! Мин сезгә... Нишлисең, эй? Ой-ой-ой, эй, эй, карайсың. Ни чәчсәң, шуны урырсың! Чыксын бакчага, алма агачларга. Дилә, Диләфрүз! Ничек хурланмыйча шуның белән сөйләшеп тора аласың син, ә? Бәй, аңа ни булган ди? Соң ни булган, ни булган? Кем икәнлеген әнә бөтен авыл белә. Ай, Шәкүр, сине дә беләләр. Белеп нишләгән әле, йә? Белеп нишләгән? Соң инде, адым саен сугыш чыгарып, авылның ямен җибәреп йөрисең. Һы? Ай, Диләфрүз, шуны әйтәсеңмени? Соң елның-ел буена җиде тапкыр сугыш чыгардым, шуның алтысында үземне эт итеп кыйнадылар, берсендә полициягә алып киттеләр. Аның каравы мин любой эштә эшлим, Диләфрүз. Мин шабашник, табам, табам, бесплатный дип тормый. Ә, менә миңа кабучылар кирәкми. Диләфрүз, тукта әле, Диләфрүз. Тукта әле. Диләфрүз. Тукта диләр, Диләфрүз! Кычкырма! Алай тупас сөйләшми. Сиңа килешми. Ә сиңа килешәме? Миңамы? Юк, миңамы? Миңа килешә, килешә. Мин монда киләм. Үзем әллә ниләр уйлыйм. Килсәм, бу басып тора. Ычкынып китә дә, Диләфрүз. Характер бик кызу бит минем. Диләфрүз. Диләфрүз. Чык әле бу якка, әйтәсе сүзем бар. Шәкүр, интекмә, тыңларга исәбем юк. Тыңламаска хакың юк, минем эш сөйләү. Ә менә синеке, тыңлау. Ошамаса, соңыннан әйтәсең сүзләреңне. Менә болайрак бул, әйдә әле! Сандугач булыр идем дә, талларга кунар идем. Сандугач булыр идем дә, талларга кунар идем. Яңгыр тамчылары булып, алдыңа тамар идем. Яңгыр тамчылары булып, алдыңа тамар идем. Диләфрүзкәй, аңлыйсыңмы, Диләфрүзкәй, беләсеңме, яшерен генә янып көеп сөюемне сизәсеңме? Яшерен генә янып көеп сөюемне сизәсең. Сындырырсың бармакларын, зинһар, талларга кунма. Сындырырсың бармакларын, зинһар, талларга кунма. Якын килмә, көйдерерсең сөюем ялкынына. Якын килмә, көйдерерсең сөюем ялкынына. Аккоштай булыр идем дә, күлләрдә йөзәр идем. Аккоштай булыр идем дә, күлләрдә йөзәр идем. Көтәр мине дисәң, йөз еллар көтәр идем. Мине дисәң, йөз еллар көтәр идем. Аңлыйсыңмы, Диләфрүзкәй, сизәсеңме, әллә син дә минем кебек янасыңмы, көясеңме? Әллә син дә минем кебек янасыңмы, көясең? Яна, яна, көя, көя, янып бетте йөрәгем. Яна, яна, көя, көя, янып бетте йөрәгем. Янып беткән йөрәгемә юк шул синең кирәгең. Янып беткән йөрәгемә юк шул синең кирәгең. Диләфрүзкәй, алай әйтмә, Диләфрүзкәй, сөймим димә, Шәкүр дигән исемем бар, сүзләреңне үлчәп сөйлә. Шәкүр дигән исемем бар, сүзләреңне үлчәп сөйлә, Диләфрүз. Эй, Шәкүр! Шәкүр, бар, өеңә кайт, монда җырыңның очы-кырые күренми. Күренмәсен, Диләфрүз, күренмәсен. Аның каравы мин үземә үзем күренәм. Әй, ана, күктә кояш, җирдә мин, Диләфрүз. Диләфрүз, я син мине бәхетле итәсең, я... Я, нәрсә була? А? Я мине менә шушы агач ботагында асылынып торачак таудан эзләсеннәр. Шәкүр! Нәрсә? Алай эшли күрмә инде, зинһар, югыйсә мин. Нәрсә югыйсә? Югыйсә мин. Агачның ботагын сындыруың бар. Диләфрүз! Мин шундый кеше әйтезеп чыгасыңмы миңа кияүгә, юкмы? Юк, туктале, Шәкүр. Ә? Сиңа кияүгә чыгып ач яшәрбезме? Нигә ач? Син бит акчаны көрәп аласың ич, Диләфрүз. Ә син мин көрәп алганны кабып кына йөрерсең. Хатын булгач бераз арттырырсың инде, ансыз булмый. Булды. Булды, шаярдык. Тукта. Хуш. Ничек? Тукта әле! Ә, туктамыйсыңмы? Хәзер туктамасын. Тукта диләр! Диләфрүз! Туктамасаң, хәзер бакча рәшәткәләрегезне җимереп бетерәм! Ә, сурәтең гәҗиткә чыкканга борыныңны күтәрмә, җәме! Гәзиткә түгел шул, журналга, җәме! Миңа димәгәй теләсә кая булсын! Тукта диләр, Диләфрүз! Чыга монда! Диләфрүз! Ә, туктады. Ә, бар, бар, бар моннан, элдертим! Диләфрүз! Урман! Шәкүр, син Амурның кем икәнен беләсеңме? Ул бит Сабан туенда батыр калган егет. Амурың белән мактанма, яме, җегетләр кызлар өчен сугышмый. Синең белән сугышып тормас ул, бар, әйтеп моннан. Саҗидә! Тукта! Мин элдертергә күнекмәгән. Элдертә торган күлмәкләре күптән тузган иде. Нәфрәт. Син кая? Мин әле киләм. Мин киләм әле. Нәфрәт, мин киләм. Батыр куя. Синең рәсемең миңа бәла булды. Менә тагын бер кочак хат. Хат. Әй. Җүләр инде бу егетләр, ашыймы? Әдилә кызның исе дә китми. Йөрәгең юктыр синең. Берәрсенә булса да җавап яз инде. Ай, бусы 86 нчы. Диләфрүз, берәрсенә булса да җавап яз инде, пожалуйста. Пожалуйста, Диләфрүз. Әле. Амурың булмаса. Амурым булмаса. Ә бәлки, ә бәлки минем дә амурым бардыр. Әй, сине белмимме мин? Әллә миннән яшерен серең бармы? Бар шул. Сине? Саҗидә, ул серне мин кешегә түгел, үземә әйтергә дә куркам. Ярар, әйтмә дә, ышанмыйм да. Егетләр белән йөрүнең кызыгын белмисез. Менә Амур миңа, Саҗидәкәй, син Джульетта, син Офелия, сине бер генә көн күрмәсәм, Робинзон Крузога әйләнәм, ди. Каян табып бирә шул хәтле сүзләр? Кичә беренче тапкыр үбештек. Көзгә туй ясарбыз ахрысы. Саҗидә, Ә мин ике көннән кияүгә чыгам. Ике көннән кияүгә? Нигә ишетмәдеңмени? Авылда шундый хәбәр таралган ич. Имештер, Сабан туе көнне мин кияүгә чыгам. Ә Сабан туена ике көн кала үземә кияү эзли башлыйм. Әллә таралганмы? Нигә, нәрсә булды соң? Дустым, үпкәләмә, яме, зинһар. Мин менә юри генә әйтә идем Амурга, кая да таратып өлгергән. Ә, Амур! Дустым, үпкәләмә инде, мин юри генә. Шул Амурга. Саҗидә, нишләп үпкәлим инде? Менә нигә үпкәлим? Син бит дөресен әйткәнсең. Беләсеңме, Сабан туе көнне кияүгә чыгуын чыкмам, ләкин Сабан туена сөйгән җегетем белән бергә барачакмын. Әллә егет табылдымы, дустым? Табылды! Беләсеңме, бүген бүген Галим абый белән Шәкүр килделәр. Икәүләшеп. Ә өченче җегетне синең синең Амурың алып килгән, мә. Амур? Амур шул, теге шәһәрдән кайтып, гел кызлар белән танышып йөри торган кем? Исмәгыйль! Синең янгамы, Исмәгыйльме? Исмәгыйльне! Күрсәң әле син аны, карлыккан тавышлары белән әллә нинди җырлар җырлап маташты. Ә мин инде танымаганга салыштым. Ләкин шул яучылап йөрүен ташламый. Күпме икән менә? Нәрсә дидең Исмәгыйльгә? Соң Исмәгыйльгә нәрсә дип әйтәсең инде аңарга? Ни әйтсәң дә аңламый бит ул. Ә, бар дидем, безнең Бурзай белән сөйләш дидем. Ага, Бурзай! Вах! дип бер генә сөйләшкән иде, эзе дә калмады. Дуслар, кызык итәсең киләме шул Исмәгыйльне? Ничек? Ничек икәнен сөйләшик, план корыйк. Бер рәттән Амурны да төп башына утыртып. Йөрмәсен яучы булып. Алар белән бергә. Галим абый белән Шәкүрне. Аларга беләсеңме ничә тапкыр әйттем инде мин? Алар әйткәнне аңламыйлар, көлкегә калдырырга кирәк. Менә мин ниме? Егетләрне җенем сөйми, гел көлкегә калдырасым килеп тора. Бая Җәмил узып китте име? Бергә бер класста укыдык, исәнләшмичә узды да китте. Җәмил? Соң, бәлки танымагандыр? Танымаганга түгел, үзен әллә кем алдына борынын күтәреп йөргәнгә. Менә, дустым, дөресме, юкмы име? Бер кызны озатканы да, бер кызга да яратам дип әйткәне юк икән. Белмим, Саҗидә. Башкалар турында әйтә алмыйм, ләкин миңа әйткәне юк. Дустым, әйдә әле шул Җәмилгә яратам дип әйттерәбез. Әйтмәс. Әйттерәбез, әйдә. Әйдә, почтаны таратып чыгыйк, шунда сөйләшербез. Әмәлен барыбер табабыз, әйдә. Саҗидә. 86-нчы. Саҗидәкәй. Хәерле кич. Хәерле кич. Кайларда йөрдең, Саҗидәкәй? Хат тараттым. Кем белән, ә? Диләфрүз белән. Саҗидәкәй, мин әйтәм, киче дә киче әйбит. Әйе. Таныштыра торган кич, табыштыра торган кич, бер йөрәкне бер йөрәккә ябыштыра торган кич. Саҗидәкәй, күктә йолдызлар, җирдә мин, иренеңнең очларыннан бер пәп итим әле, ә? Ярамый. Нигә? Чөнки бүгенге тамаша синең белән минем мәхәббәт турында түгел, ә Диләфрүз мәхәббәте турында. Соң, безгә дә бераз гына яратышып алсак ярыйдыр бит, ә? Шатланды. Карыйк, барысы да тәртиптәме? Мин барысын да әзерләп куйдым. Алай булгач, әйдә башлыйбыз. Башлыйбыз? Әйдә. Саҗидәкәй! Саҗидәкәй! Ә Диләфрүз? Диләфрүз кемне сайлады? Белмим. Белмәгәч, карале. Минем шәһәрдән дус егет кайткан икән. Исмәгыйльме? Каян беләсең? Сөйләгән идем бит. Минме? Син инде син. Ярый, сөйләгәнмендер инде. Карале, шәп егет. Бераз ниндирәк, ләкин тәүбә итте. Хәзер үлеп Диләфрүзгә гашыйк булган. Мин әйтәм, әллә син аны Диләфрүз белән таныштырасыңмы? Ә юк, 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 мин бу тамашада катнашмыйм. Саҗидәкәй, Саҗидәкәй. Алайса мин бераз гына катнашам, чуть-чуть. Анысын үзеңә кара, тик үкенерлек булмасын. Булмый инде, булмый, Диләфрүз барыбер Исмәгыйльне сайлаячак. Саҗидәкәй. Әү. Битеңнең бер почмагында гына пәп итим инде. Бер генә тапкыр. Кигәне булды. Шатлыкларым эчкә сыймый, Саҗидә, бу үлем, бу бәхетне, бу рәхәтне, Саҗидә, кем күргән? Саҗидәкәй. Амра. Сәгать ничә микән ул? 8 тула, Амурым. 9 тула. 9 тула? Ни? Без бит Исмәгыйльгә тугызынчы яртыда күрешәбез дип сөйләшкән идек. Тагын соңга калды бит. Мин киттем. Ә син, ә син телефонны кара ярый. Карармын, Амурым. Карармын. Шундый итеп карармын. Тамаша дәвам итә. Барып чыкмас, дустым. Ышанмаслар. Әйе шул, башлары әйләнгән күзләре тулган аларның. Рәнҗетелә даже алар. Җәмил генә куркыныч белән аның гына ышанмавы бар. Әйе шул. Гомер озын булыр үзе килә. Син сөйләшәсең. Ай, Җәмил! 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 Исәнме, Җәмил? Исәнләшер өчен. Шулай кычкырмасаң. Сау бул, Саҗидә. Тукта, тукта, Җәмил. Кая барасың? Я миннән сорап аласың, мин бит сиңа Амур түгел. Соң Амур булганга, мин сорыйм да инде, күрмәдеңме, дим, димен, Амурны. Ә? Күрдем. Кайда? Өеннән чыгып килә иде. Кайчан? Кичә. Синнән чынлап сорыйм. Ул миңа шул хәтле бик кирәк иде. Кара әле. Кайда бит? Саҗидә, син миңа кайчан җылап Ашыгасыңмы, Җәмил? Ашыгам. Әллә миңа үпкәләдеңме? Юк. Башкалар белән көлешеп тә, шаярышып та сөйләшәсең. Ә менә минем белән генә әллә ничек. Минем бит сиңа начарлык эшләгәнем юк. Диләфрүз, мин бит сине гаепләмим. Ә менә мин сине гаеплим. Менә син бүген үзеңнең серләрең турында сөйләдең. Андый яшертен булырга ярамый, Җәмил. Хәзер сер яшермим дип урамга чыгып кычкырыйммы? Сереңне дә сөйләрлек бер генә дә кешең юкмыни, Җәмил? Белмим. Ә менә минем дә серем бар, Җәмил. Кирәк түгел. Мин аны хәтта сиңа ачырга да курыкмыйм. Кирәк түгел. Җәмил. Чык, чык, чык. Җәмил. Синең минем серемне ишетәсең киләме? Әгәр дә син минем серемне ишетәсең килсә, бүген кич белән әрәмәлеккә карт карама янына килгәнме, Җәмил? Карт карама төбенә, Җәмил. Ярар. Кар карама төбе! Кая дустым, кайда үзеңдә? Ничек уйлыйсың, килер микән? Менә тыңлап-тыңлап тордым да. Ярата ул сине. Юк ла. Ярата, мин синнән егетләрне яхшырак беләм. Яратам дип әйтәчәк. Ә без кычкырып Алай кешедән көлү килешер микән? Дустым, сиңа бар да килешер. Галим абый! Тамаша дәвам итә. Артык кулланыр микән? Хәерле кич, кызлар. Исәнмесез, Диләфрүз Хафизовна. Исәнмесез, Галим абый. Бая безнең кызыклы әңгәмәне боздылар. Әмма мин аны дәвам итергә дип килмәдем. Менә! Үтеп барышлый Саҗидәне күреп туктадым. Саҗидә, сез ни өчендер миңа почтаны регуляр китермисез. Менә Азат хатын журналы, гафу итегез, Сөембикә журналы һәм Здоровье журналы һаман юк. Сез бит инде беләсез, мин Сөембикәсез һәм Здоровьесыз яши алмыйм. Утырып сөйләшегез, Галим абый. Юк, юк. Беренчедән, беренчедән, беренчедән мин ашыгам. Икенчедән, бу утыргычка утыруымны Диләфрүз Хафизовна теләми. Нигә алай дисез, Галим абый? Рәхәтләнеп утырыгыз. Нигә сөйләшмибез? Әйе, менә, авылның культура учагы булган клуб җәен-кышын һәрвакыт ачык булырга тиеш. Юк, югарыдагы әфәнделәр моны бик яхшы белә. Ә менә безнең клубта тиешле чаралар үткәрелми. Концертлар куелмый. Матуррак тема турында сөйләшик әле. Мәсәлән, мәхәббәт турында. Менә беләсезме, Саҗидәкәй, өч кеше булганда мәхәббәт мәсьәләсен хәл итеп булмый. А, Диләфрүз, сине әниең чакырган, и бар көтәм. Әни? Әйе, бар тизрәк. Әни чакырган. Әни. Диләфрүз. Соң, өченче кеше артык дигән сүз. Ул бит әле Диләфрүз Хафизова артык дигән сүз түгел. Мин бит аны юри кертеп җибәрдем. Сезгә әйтәсе сүзем бар. Ә менә минем сезгә әйтәсе сүзем юк. Ә, әйтәсе сүзем Диләфрүз турында. Сез аны бик каты яратасызмы, Галим абый? Ә, менә бер кешегә булган мөнәсәбәтемне мин икенче кешегә сөйләмим. Ә, ул бит сезне ярата. Ярата? Әйе. Яратуы турында нигәдер миңа бер сүз дә әйткәне юк. Димәк, ояла? Юк, әле өчен дә яратмый, оялмый. Юк. Диләфрүз Хафизовнаның миңа карата мәхәббәт мөнәсәбәттә икәнен мин әлбәттә беләм. Ул әле яшь, шуңа күрә аның ялындыруы табигый. Вакыт җиткәч, барысын да үзе аңлар. Вакыт җитәр, тик бит сез һаман картаясыз. Туктагыз әле, туктагыз. Картая дип, шуның белән ни әйтергә телисез? Бүген барысы да хәл ителә. Тимерне кызыл утка сугырга кирәк. Гаҗәп! Үзегез менә япь-яшь, ә үзегез теләсә нинди сугып алулар турында сөйлисез. Ә менә почтаны регуляр таратмыйсыз. Бу бик мөһим мәсьәлә. Почта качмас, Галим абый. Әгәр дә сез Диләфрүзне яратасыз икән, бүген кич әрәмәлеккә килегез. Без карт карама төбенә. Туктагыз әле. Әрәмәлекнең һәм карт карама төбенең безнең арада булган мөнәсәбәткә ни катышы бар, ә? Соң шунда Диләфрүз белән очрашырсыз. Соң очрашыр өчен бит биредә дә күрешеп була. Менә ни өчен әрәмәлеккә? Юк, юк, ул бик ямьсез яңгырый. Минем Диләфрүз Хафизовнага карата мөнәсәбәтем саф. Соң, белмим инде, менә Диләфрүз үзе сезне шунда чакырды. Үзе әйтергә ояла. Гаҗәп! Әрәмәлеккә чакырырга оялмый, ә әйтергә ояла. Юк, монда логика кайда? Минем сезгә ышанырга хакым юк. Ярар, миңа ышанмасагыз, үземнән ишетерсез. Диләфрүз! Гаҗәп! Әрәмәлек карт карама төбе дигән була. Баш килеше әрәмәлек карт карама төбе. Төшем килеше әрәмәлектән, карт карама төбеннән. биредә ниндидер сүз ишеттем. Хак, Галим абый, хак. Ә менә ни өчен алай? Баргач, күрерсез, Галим абый. Әйе, әйе, Диләфрүз Хафизовна, аңлашылды. Барысы да баргач. Әмма сез минем белән бүген бик тупас сөйләштегез. Әгәр дә менә мин барырга теләмәсәм? Анысы инде сезнең эш, Галим абый. Ә менә сезнең белән сөйләшү-сөйләшмәү, анысы инде минем эш. Әйе, әйе, Диләфрүз Хафизовна, аңлашылды. Сезнең эш һәм безнең эш. Ә менә ни өчен алай? Диләфрүз Хафизовна, эшлисе эшне бит аны биредә дә эшләп була. Галим абый, Галим абый. Карагыз әле, ә анда кешеләр булмасмы соң? Анда яшьләр уенга җыелачак. Яшьләр дисез. Ә мин бер читтәрәк торырмын инде, ә сез карт карама төбенә килерсез. Галим абый, мин сезне бүген кич белән ялгыз карт карама агачы төбендә көтермен. Очрашырбыз сезнең белән. Килерсез, яме? Очрашырбыз, Галим абый. Татар халык мәкальләре бу турыда ни дия икән? Бирәм дисә колына, чыгарып куяр юлына. Юк, монысы түгел. Кызылар эт ияртеп йөрмиләр. Юк, монысы да түгел. Ат башында нокта, кызлар күзе чукта. Ат башында нукта, кызылар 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 күзе чукта. Әрәмәлеккә! Исегез Исмәгыйль, әйтте бит инде, Диләфрүз синеке, мин әйткәч. Син әйткәч тә, син әйткәч, син әйткәч тә, син әйткәч, ә үзе күренми. Хәзер чакырып чыгар. Нинди чакырып чыгар, Лотфан Килә, кач! Исмәгыйль! Кем белән ул? Минем Саҗидә. Җибәр. Кара, дустым, нәфсеңне сузма. Яра, яра, борчылма, минем әнә Диләфрүз бар. Кара син аның ботлары. Дустым, егетләр күрдем дигәч тә аның хәтле кыланма инде хисләреңне йөгәнлә. Күрсәң иде шул Исмәгыйльне, дустым. Синең амурың, синең амурың аның янында карачкы гына. Менә шушында килеп. булмасын, әллә ни уйларлар. Уйласыннар. Миңа барыбер. Ничек уйлыйсың, дустым, әллә үзем языйм микән? Яз. Ник очрадың минем юлыма син? Ник йөрәгемә ук аттың? Ник очрадың югалырлык булгач, мин югалттым сине, югалттым. Дустым! Хәлең бигрәк яман икән. Чирләп китүең бар, бар кереп ят. Бер кайда бу? Бер кайда бу? Нигә? Күрсәң иде, Саҗидәкәй, аның бит, аның бит машинасы да БМВ. Диләфрүз, син бу сүзләрең белән минем дә башымны әйләндердең бугай. Әллә мин дә гашыйк булып барамы шул Исмәгыйльгә? Дустым булып каласың килсә, безнең арага кермә. Синең бит әнә Амурың бар. Соң син бит Амурны карачкы дидең. Дөрес әйттең шул. Карачкының карачкысы. Өлешеңә генә көмеш. Әйдә, Саҗидәкәй, бакчага кереп торыйк, килеп чыгуым бар. Ишеттеңме? Яра, яра, борчылма. Син бар әле, ни? Өйгә кайтасың. Барып җитәрмен. Юк. Ул мине карачкы диде. Юк, дустым, болай булмый. Мин Саҗидәне үзем белән алып китәм, ишеттеңме? Туктале, кая алып китәсең? Үтеп калып узасың хәзер. Нинди план монда? Ахир, ахир, ә? Саҗидә! Саҗидә! Мине чакырды. Чыгады. Иптәшем белән танышыр инде. Мин чакырдым сине, әйдә сөйләшеп килик әле. Исмагил. Саҗидә. Әй, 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 әй! Белә ул сине, белә. Әйдә сөйләшеп килик әле. Безнең Диләфрүз белән сөйләшәсебез бар. Сез Саҗидә белән Диләфрүз көненә 80 тапкыр күрешәсез, сөйләшерсез әле. Саҗидә, китмә! Ай, чакыргач китми булмас. Сез дә безнең беләнме? Юк, юк, аның вакыты юк. Бар минем вакыты. Юк синең вакытың. Кызганыч. Ни? Без бүген әрәмәлеккә төшәбез уенга. Безнең әрәмәлек буйларын күрер идегез. Шулаймы? Әйе, анда шундый матур. Без бүген анда төшәбез. Без анда җырлыйбыз. Кил әле монда. Кил, Амур, җибәр әле. Диләфрүз! Диләфрүз! Яратам, Диләфрүз! Кемне? Сине, Диләфрүз! Диләфрүз? Диләфрүз! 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 Яратам. Ә мин нәрсә әйтергә тиеш? Син дә яратам диген. Шәһәрегездә кызлар беткәнмени? Сиңа охшаганнары юк, Диләфрүз. Ә менә сайланган сазга эләккән диләр. Ә мин саздан курыкмыйм. Беләсеңме, мин синең белән булучы саз түгел. Океан! Океан төпләренә чумар идем, Диләфрүз. Диләфрүз! Диләфрүз! Ә мин бүген әрәмәлеккә төшәм. Мин дә шунда төшим. Анысы сезнең эш. Ә мин төшсәм, качмассызмы соң? Качарлык булсам, моннан да качкан булыр идем. Нигә алайса әллә нинди белмәгән әрәмәлекләргә төшеп йөрергә? Әйдәгез без сезнең белән икәүләшеп менә монда. Так, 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 моңа бит берәр смс язырга кирәк, җавап. Берәр смс белмисезме? Ярдәм иттегез, рәхмәт. Менә болай дип язам. Беренче юлы. Мин бит сине бер генә күрдем. О, мин бит сине бер генә күрдем. Икенче юлы шундук күңелемә кердең. Мин бит болай булыр диеп белмәгән идем. Ярый, дүртенче юлын үзе уйлап чыгар. Маруся! Майора! Айфон, да? Шалтыратып алырга бирә әле. Кем син? Ә? Кем син? Шәһәр егете. Ә? Син кем? Шул җегете. Монда нишләп йөрисең? Сине күрергә килдем. Күрә, Телең озын ахры синең, ә? Кыскартмый булмас, ә? Синең кулларың озын ахры, кыскартмый булмас. Үзең генә килдеңме? Юк, әнә бит 20 егет басты. Ой-ой-ой! Курыктым. Котым ботыма төште. Безнең авыл урамнарын себермәсәң дә такыр. Безнең авыл урамнарын себермәсәң дә такыр. Безнең авылның җегете Сабан туенда батыр. Безнең авылның Миңа бу урын кирәк. Ник баштан ук шулай димисең, куркытып маташкан буласың. Әллә сөйгән кызың белән очрашасыңмы? Шулай дип әйтсәң, ни диярсең икән? Мин бик шат диярмен. Кара әле, агай-эне, монда берәр кыз-мазар күренмәдеме ул? Ниндирәк? Мәсәлән, менә сиңа карамый торганрак. Юк, андыйлар күренмәде. Бар инде, бар инде, монда, агай-эне, бар, йөрмә монда, бар. Ярый, хуш. Әллә Диләфрүз янында бутала инде бу, ә? Нәрсә ди? 20 килдек дигән буламы? Һәй, куркыта гына ул, әй, куркыта. Ничек күрергә соң бу Диләфрүз туташны? Ничек башын үзеңнең якка әйләндерергә? Вәт дөнья! Шәкүр башың белән менә шуңа җанлып йөрим дәйме? Чыкмас бу дип көтеп утыр инде менә монда. Әй, беткән баш, беткән, әллә өйләренә бәреп керим микән, әй. Диләфрүз! Ялгыз үрдәк кайда дисең, ялгыз үрдәк күлләрдә. Ялгыз үрдәк кайда дисең, ялгыз үрдәк күлләрдә. Ялгыз үрдәктән дә ялгыз мин бүгенге көннәрдә. Диләфрүз! Эй, дөньясы, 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 дөньясы. Эй, дөньясы, дөньясы, башта кая куясы. Кара бөдрә чәчләреңне тамчылап күрсәм иде. Кара бөдрә чәчләреңне тамчылап күрсәм иде. Эх, җаныем, күкрәгеңә баш куеп үлсәм иде. Диләфрүз, эй, дөньясы, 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 дөньясы. Эх, дөньясы, дөньясы, башны кая куясы. Эй, дөньясы. Диләфрүз! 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 Кая син күренәм? Диләфрүз! Күрен инде! Диләфрүз! Чык монда! Чык инде! Диләфрүз, хәлләр ничек соң? Әйбәт. Әйбәтме? Кызларчамы? Ә? Диләфрүз, әйдәме инде, әйдә инде, әйдә инде. Юк, юк. Диләфрүз менмәсәң, менмәсәң, тотам да әнә бүтән Диләфрүз янына китәм. Менмим. Ярар, Диләфрүз. Диләфрүз! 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 Шәкүр! Шәкүр! Нәрсә? Алай итеп кычкырма, кеше әллә ни уйлар. Нәрсә? Син чыкмыйсың бит өеңнән. Кызларны өйдән чыгарыр өчен алай кычкырмыйлар бит инде. Әкрен генә тәрәзәдән чиртәләр. Әллә чиртеп караганнары бармы? Бар. Ә! Кайсы ул? Синең сыман бер егет. Ә, минем сыман бер җегет. каршына? Чыгып бастым каршына. Яратам дигәнен тыңладыңмы? Яратам дигәнен тыңладым. Үзең дә яратам дип әйттеңме? Җенем сөйми дидем. Ансы ярый. Ә менә җенең сөймәгән кешенең янына нигә чыгып бастың? Соң, Шәкүр, мин бит аны мин көткән җегет дип уйладым. Ә кемне көткән җегет? Күрмисеңмени? Сизмисеңмени? Яратам бит мин сине, Шәкүр! Ничесең син? Бау! 12 кала! Качырга, качырга. Шәкүр, син мине тилертүче, тиле бәрән орлыгы кебек бит син, Шәкүр! Мине? Су! Су! Ай, Диләфрүз! Син аны баштан ук шулай диләр, ялдырган була син, Шәкүр, син фәлән, син төгән, имеш. Мә. Әйтәм бит, Шәкүр, кызлар күңелен аңламыйсың ди. Нәрсәгә мин аңларга, әнә профессорлар аңласын. Вай, малай, монда синең нәрсә генә юк, а? Күгәрченнәр, алмагачлар, чыпчыклар, сандугачлар. Вау, Мурзай, привет! Привет, Мурзай! Мурзай, хозяин пришел! Эй! Интернат! Хоп! Диләфрүз! Кайчан алып китим? Кая? Кая, кая безнең өйгә? Ни сөйлисең, Шәкүр? Соң аңлаттың бит, тел төбеңне яратам дидең. Соң, Шәкүр! Нәрсә? Соң ярату, ияреп китү дигән сүз түгел бит ул. Соң сиңа кем иярә дип алдан барырсың? Юк, Шәкүр. Язылышмыйча мин сезнең йортка кермим. Соң аның нәрсәсе бар, ЗАГСка бардым, кайттым, вәссәлам, бетте китте бит инде. Шәкүр, соң ЗАГСта да бит бер ай көтәргә кушалар. Бер ай? Соң бер ай буе нишләп йөрибез соң без синең белән? Соң күрешеп торырбыз, бергә әрәмәлеккә төшербез, ә, Шәкүр? Әрәмәлеккә? Соң ул әрәмәлекнең чирәмен таптый-таптый ун пар кроссовки тутырдым бит инде, Диләфрүз. Соң аны бит син үзең туздырдың. Ә хәзер икәүләшеп туздырырбыз. Аз шулай. Вә дөнья. Теләсәң нишлә, селкенә дә алмыйсың, малай, ә? Я, ярый, Диләфрүз, булды. Бүген кичке уенга төшәсеңме? Син төшсәң, төшәм. Ә менә мин төшмәсәм? Төшмәсәңме? Төшмәсәң, керәм дә йоклыйм. Я, ярый, мин төшәм. Шәкүр, алай дип йөрми инде. Ник? Ну, кеше күбе бар. Ярар, мин бара торам, яме озаклап йөрмә, яңадан килеп йөрерлек булмасын. Ярар, мин бара торам, Диләфрүз, бара торам, Диләфрүз, мин бара торам, мин. Күзең чыккан әллә? Үземне үлчәп сөйлә. Диләфрүз! Саҗидә, син үзең гаепле. Син үзең килеп бәрелдең Шәкүргә. Билгеле. Вә дөнья. Ярый, мин бара торам. Диләфрүз. Мин бара торам инде, яме. Бара торам. Ай-яй, сөйләшү. Теге егет күренмәдеме? Әрәмәлектәдер. Син, кызый, уеннан уймак чыгара күрмә. Амурыңны яратасың бит. Соң яратканга күрә шулай эшлим дә бит инде. Хәзер артка калмый йөри, үлеп көнләшә. Хәзер үзе дә монда киләчәк. Чынлап, ул килә, син әле күрмәдең. Саҗидә! Саҗидә! Диләфрүз! Саҗидәне күрмәдеңме? Бергә киттегез ләбаса! Ычкынды. Бәйләп куялар аны. Соң бәйләнгән иде. Ныграк бәйлисе иде. Юк, бәйләнгән, нык бәйләнгән иде. Үзенең дә әйткәне бар. Амур, Синнән башка миңа беркем дә кирәкми дигәне бар. Ә бүген ычкынды. Тор әле, Исмәгыйльне күрмәдеңме? Киткәндер. Шәһәргәме? Әрәмәлектәдер. Ә син? Ә мин бармадым. Боткагыз пешмәде инде алайса. Нинди ботка? Диләфрүз, беләсеңме, менә Исмәгыйль дигән егет, менә синең өчен менә дигән егет ич ул. Ә минем нәрсә, башка кызлардан кайсы җирем ким? Ким түгел, арт. Беләсеңме, менә синең дустың Исмәгыйль миннән бераз гына кимрәкләрне эзли шул. Кемне? Кемне? Әллә Саҗидәнеме? Таныштыр әле, ди. Ә син нәрсә дидең? Ә мин әйтәм, аның егете бар, дим. Ә ул нәрсә диде? Ә ул, Амур үзе, кайсы кызда булмый сөйгән егетләр, тартып ала менә безнең кебекләр. Ди. Ди. Амур әйтә, ди. Мескен. Диләфрүз, сиңа гына әйтәм, сер. Саҗидә дә бит, Саҗидә дә бит. Юкны сөйләмә, дустым. Булмас. Чын, һәрвакыт артыннан йөгереп йөри, һәрвакыт аны гына мактый. Ә мин, ә мин кайсы җирем белән ким? Саҗидә, көтмәгән идем дустымнан. Юк, мин дә көтмәгән идем. Аның, аның үзенең дә әйткәне бар бит, Амур, синнән башка миңа берсе дә кирәкми дигәне бар. Ә бүген, ә бүген. Амур! Яле, нык бул, син бит егет кеше. Соң беткәнмени сиңа башка кызлар, а? Менә каршыма 88 фәрештә китереп бастырсыннар, 88-е дә Саҗидә кырында сигез тиен тормый диярмен. Ә менә Саҗидәне тартып алучыны 88-гә тураклап 88 якка ыргытырмын. Амур! Амур. Туктале, Амур! Аннан сиңа ни файда да, менә миңа ни файда? Үзең шул Исмәгыйльне әллә каян алып килеп таныштырдың да, йөрәгемә ук аттың. Менә миңа нәрсә эшләргә? Дәшмә, дәшмә, Диләфрүз! Менә үзем чакырып китердемме, үзем куып җибәрәм дигән Тарас Бульба. Һәм мин дә шулай эшлим. Үзем тудырдым, үзем үтерәм дигән ул. Калганы дөрес. Тор әле. Әйбәт әйткән. Всё. Киттем, киттем мин, яме. Ә син Саҗидәгә. Киттем. Тотам барсын. Миннән менә шундый кеше икәнсең син, дустым. Саклан хәзер. 88 фәрештә димә. Шулай ук Илһам Урын. Чын кеше итәм әле мин аны.